Сәлем дуслар! TMTV каналының мөһим музыкаль бейеклек хит парадының студиясында сезне сәламлим мин Ранил Нуриев. Бүгінгі тапшыруда біз 21 ғасырда актуаль булган пластик операциялар темасын қоғылып кетерге булдык. Түрлі инъекцияларга, сывырткаларга татар эстрадасы артистлары ничек карый? Bizning zamana яшьләре өчен хирургия ярдәмендә төс кыяфәтне үзгәртү яхшы яки начар күренешме? Билгеле артист кеше үзен гел матур кыяфәттә тотарга тиеш. Шуңа күрә дә без артистлардан шушы темага комментарийлар алырга булдык. Шулай итеп, без башлыйбыз. Бүгінгі темаға күшкенші бу атнада музыкаль бейеклек хит парадынан төшеп калучы җырчыбызга сүз бирик. TMTV каналының рейтинглары буенча без бүген Илдар Әхмәтов белән саубуллашабыз. Алдагы тапшыруларда аның белән әле очрашырбыз дигән ышанычта Илдарның җырын хит парад кысаларында соңгы тапкыр тыңлабыз. Сөюемне эзләп юлга чыктым. Мин басмаган сукма калмады. Күп җирләргә алып барды юллар. Бары сиңа алып бармады. Барган сайын ызына яра. Күпме юллар инде урады. Барып җитмәс юллар булмый диләр. Сиңа барып җитеп булмады. Барган сайын ызына яра. Күпме юллар инде урады. Барып җитмәс юллар булмый диләр. Сиңа барып җитеп булмады. Дуслар, хәзерге минутта музыкаль бейеклектә премьера. Киләсе минутта яңгырашак җыр күпләрегезгә таныш һәм кайберәүләр, хәтта үзләре дә шуны аңламыйча, ул җырны яттан беләләр дип уйлыйм. Җырын белмәсәләр дә яратам битте китте дигән сүзләрен төгәл барысы да ишеткәннәре бардыр. Шулай итеп, дуслар, музыкаль бейеклек хит парадында Илназ Гарипов каршы алабыз. Şimdi hep sırama Öşrattım da yarattım Sina aşık bulganımna Sizmişi de kolganma Nişikene tırırsam da Seni unuta olmadım Hazırinde sensiz yaşayıp Olmağımda anladım Sen benim songa tutalışım Yürek seni üzüldü Niye şimdiyem sırama Yaradan bete gitti Sen benim songa tutalışım Yürek seni üzüldü Niye şimdiyem sırama Yaradan bete gitti Bir haber kilse eğer Sen yaşayan taraftan Yaxşı kayıp beləm tulub Qızarıb ata hər dan Nişikine tırırsam da Seni unuta olmadım Hazırında sensiz yaşayıp Olmağımda anladım Sen benim songa tutalışım Yürek seni üzüldü Niye şimdi hep sırama Yaradan bete gitti Sen benim songa tutalışım Yürek seni üzüldü Niye şimdi hep sırama Yaradan bete gitti Sen benim songa tutalışım Yürek seni üzüldü Niye şimdi hep sırama
Yaratan bitti gitti. Sen benim so'nggi to'xtalishim, yurak seni o'zingda. Niye şimdi hep sıramma, yaratan bitti gitti. Sen benim so'nggi to'xtalishim, yurak seni o'zingda. Niye şimdi hep sıramma, yaratan bitti gitti. Sıramma, sıramma, yaratan bitti gitti. Мондый дәртле җырны тыңлаганнан соң дәртле генә музыкаль биеклекнең популяр унлыгын билгели башлый. Һәм хит парадыбызның 9нчы урынында гүзәл җырчыбыз Эльвина. Бик күпләр Эльвина косметологлар һәм хирурглар ярдәменә мөрәҗәгать итә дигән фикерләр йөртә. Хәтта аның социаль челтәрендәге бер фото аркасында чын гауга купкан. Бер төркем кеше Эльвина иреннәрен ясаткан дисә, калганнары ул иреннәрен макияж ярдәмендә зурайткан дигән фикерне яклаганнар. Ә Эльвина исә үзе бер нәрсәне дә үзендә үзгәрткәне булмаган. Мин үземнең кыяфәтем белән булай да бик канәгать ди җырчы. 9нчы урын Эльвина. Toptadın güllerini, yar ettin günlerini. Sağışlar kulene düşürdü. Üzdün biti bağırı, bilmedin kadri. Yolganını minele düşündüm. Hıyanet komşusu, söyünün karşısı. Eğlendi mehabbet karabı. Yaşavım yazlarsız, kişilerim nazlarsız. Yalgızlık şeşimni taradı. Sen bile hıyanet. Dağlarım atılmay, günlerim utalmay. Şiirlerge daraldım mehabbet. Tenlerim üşüdü, ne buldu düşündü, işletti. Utları qadaldı, oqları
Yolğanның aşısı yamandır. Yazmışlar uşağı, salqındır qışağı. Yalğızım yanarğa qalğandır. Dağlarım atalmay, dümlərim utalmay. Şillərgə daraldım məxəbət. Dünlərim üşüdü, ni buldu düşündür. Nişlətdə sen beni hıyanet. Dağlarım atalmay, dünlərim utalmay. Şillərgə daraldı məxəbət. Dünlərim üşüdü, ni buldu düşündü. Nişlətdə sen beni hıyanet. Dünlərim üşüdü, ni buldu düşündür. Nişlətdə sen beni. Hit paradımız devam ete hem 8. basqычta Zeynep Farxetdinova. Dostlar, көптән түгел 17 август көнне Zeynep ханым үзенең туган көнен билгеләп үтте. Форсаттан файдаланып, музыкаль бейеклек тапшыруының командасы исеменнән һәм шәхсән үземнән Zeynep ханымны әлеге вакыйга белән чын күңелдән тәбриклибез. Исәнлек, саулык, гаилә бәхете, иҗат өлкәсендә яңадан-яңа үрләр яуласын дигән теләктә калабыз. Кадерле тамашачылар, сезнең экраннарда татар эстрадасының сандугачы Zeynep Farxetdinova. Yokka koydum elimine, sağındırgan şiddet gül yürü. Hatireler uyan kardı kırıktan, ballaşağım şığa yegeri. Yenkler aman şuligenler, kışıkanlar aman şuligen. Kırşılarga selam vereyim desem, kimler isen kimler yok iken. İzlerimni saklayıp bu yılları, bu sıkmaktan urdek baskıdım. Eremere bürügenler ezdim, basmalarga basıp geriyordum. Yenkler aman şuligenler, kışıktanlar aman şuligen. Körşülerge selam vereyim desem,
başka birevni yakınlarım meni yoksun Allah kiyeligi şidde yerine iyenkiler hamam şuligenler kışıklanlar hamam şuligen kişilerge selam verim diysen kimler isen kimler yok iken Tuğan yakka kayttım elimine uramlardan kat kat uradım bala şağım yerde arttan kalmay avul hadirine uralım İyenkiler hamam şuligenler kışıklanlar hamam şuligen Kurşilerge selam verim desem kimler isen kimler yok iken Kurşilerge selam verim desem kimler isen kimler yok iken kimler isen kimler yok iken kimler isen kimler yok iken Hit paradımızın kilesi pozisiyasında bizni Rafael Latipov karşı alan. Ул пластика һәм косметология темасына бөтенләй дә битараф. Һәм бу тема бары тик хатын-кызлар өчен генә дип уйлыйм. Ә менә аның тормыш иптәше Динә Латипова косметология ысулларына бик уңай карый, ләкин үзе алар белән кулланырга әле кыюланмый. Динә ханым үсмер чакта борынын үзгәртү хыялы белән яшәгән. Гомер үтә, ә борыным шундый ук дип көлә ул. Шушы минутта дуслар Рафаэль әфәнденең "Гомер үтсә дә" дигән җыры бик актуаль булыр. Тыңлыйбыз. Bir yılmayıp qaradın nige Partayıp min gaşıkmın, gaşık yüzüne Ömür ütse de, şallar tırse de Üzünü siyem, partlık jitse de Ömür ütse de, şallar tırse de Üzünü siyem, partlık jitse de
Dostlar, bugün biz muzikal biyiklikte plastik operatsiyalarga kagılışlı tema turunda söyleşebiz. Kilesi rezidentimiz Alsu Abilxanova kichkina chog'inda burunun o'zgartuv tilagi bilan yashagan. Jirshi Zuruskesh hech shiksiz burunun o'zgartirga qaror qilgan. Lekin o'sa tishkesh Alsu bu onun izyuminkasi ekanini anglaydi. Hozir menga nindigina o'xshat taqdim etsalar-da, men burunimni o'zgartmayashakman deydi Alsu Abilxanova. Ol bugun 6-o'rinda. Sokmaklar çoğalgan, adresler yoğalgan, gözlerge gülenler şutkanlar. Tek yalğız yürekler, yakın dost kirekke, bir-birsin üzülerge şıkkanlar. Öndeşem zargam, qaydasin ting yarım. Sokmaklar çoğalgan, adresler yoğalgan, tek bilem dünyada sen varım. Öndeşem zargam, qaydasin ting yarım. Sokmaklar çoğalgan, adresler yoğalgan, tek bilem dünyada sen varım. Yazmışlar suluğa, yatlarga yuluğa, ökeniş yandıra bäğirni. Sokmaklar çoğalgan, adresler yoğalgan, yürekke bari sen kadirli. Yağımlım haber et, qaydasin qayakta. Sokmaklar çoğalgan, adresler yoğalgan, Kerek mehabbet sağında. Yağımlım haber et, qaydasin qayakta. Sokmaklar çoğalgan, adresler yoğalgan, kerek mehabbet sağında. Sokmaklar çoğalgan, adresler yoğalgan, özlerge ölenler şutkanlar. Tek yalğız yürekler, yakın dost kirekke, bir-birsin üzülerge şıkkanlar. Öndeşem zargam, qaydasin ting yarım. Sokmaklar çoğalgan, adresler yoğalgan, bilem dünyada sen varım. Öndeşem zargam, qaydasin ting yarım. Sokmaklar çoğalgan, adresler yoğalgan, tek bilem dünyada sen varım. Sokmaklar çoğalgan, adresler yoğalgan, tek bilem dünyada sen varım. Kilesi rezidentimiz Münir Rahmayevning fikri boyunca plastik operatsiyalar bala şaqdan defektli bo'lgan yoki nindidir avariya orqasında jarohatlangan kishilarga gina kerak. Ammo jirshi o'zi burunning o'zgartuv xiyoli bilan yashaykan. Men burunimni barangiga o'xshatam, ham onun qiyofati Brad Pittniki kibik bo'luvin tilim deb kula jirshi. Akilasi ma'lumot Münirni ushatib yurgan qizlarga yo'nalgan.
Буйдак җырчы ясалма кызларны яратмый икән. Аның фикере буенча, пластикка мөрәҗәгать иткән кыз тиз картая һәм 40 яшькә әби кыяфәтенә керәчәк. Шуңа күрә ул табигатьтән матур булган кызларны гына эзли. Һәм әлбәттә табачак. Ул бит әле яшь, 30 тулмаган. Әйтерсеңлә күзгә карап, хушлаша кебек яшьлек, ә күңелдә булган дәртем 18дәге кебек. Ә мин әле яшь, 30 тулмаган, ләкин 30га ерак калмаган. Һич тә борчылмыйм, 60 булса да, яшәп рәхәт дуслар булганда. Ә мин әле яшь, 30 тулмаган, ләкин 30га ерак калмаган. Һич тә борчылмыйм, 60 булса да, яшәп рәхәт дуслар булганда. Шаулы дәртле яшьлегемне һич җибәрәсем килми. Ияреп яшьлек картының күз яшьләрем тәгәри. Ияреп яшьлек картының күз яшьләрем тәгәри. Ә мин әле яшь, 30 тулмаган, ләкин 30га ерак калмаган. Һич тә борчылмыйм, 60 булса да, яшәп рәхәт дуслар булганда. Ә мин әле яшь, 30 тулмаган, ләкин 30га ерак калмаган. Һич тә борчылмыйм, 60 булса да, яшәп рәхәт дуслар булганда. Узып барган яшьлегемне ничек куып тотарга? Кычкырам мин яшьлегемә, куша моңа туктарга. Кычкырам мин яшьлегемә, куша моңа туктарга. Ә мин әле яшь, 30 тулмаган, ләкин 30га ерак калмаган. Һич тә борчылмыйм, 60 булса да, яшәп рәхәт дуслар булганда. Ә мин әле яшь, 30 тулмаган, ләкин 30га ерак калмаган. Һич тә борчылмыйм, 60 булса да, яшәп рәхәт дуслар булганда. Ә мин әле яшь, 30 тулмаган, ләкин 30га ерак калмаган. Һич тә борчылмыйм, 60 булса да, яшәп рәхәт дуслар булганда. Ә мин әле яшь, 30 тулмаган, ләкин 30га ерак калмаган. Һич тә борчылмыйм, 60 булса да, яшәп рәхәт дуслар булганда. Һич тә борчылмыйм, 60 булса да, яшәп рәхәт дуслар булганда. Яшәп рәхәт дуслар булганда. Яшәп рәхәт дуслар булганда. Хит-парадыбызның киләсе резиденты өчен пластик операцияләргә кагылышлы тема көтелмәгән булып чыкты. Аны һәм аның туганнарын да бу сораулар бердә борчымаган. Шуңа күрә бу темага Ләйсән бөтенләй битараф. Бары тик үсмер чагында классташлары арасында иң озын кыз булганын һәм шуңа күрә бик оялганын исенә төшерде. Ләкин шул чакта да Ләйсән үзендә бер нәрсәсен дә үзгәртергә теләмәгән. Ләйсән Гимаева бүген хит-парадыбызның 4нче баскычында.
Tatlısın, tatlısın, jılısın. Tik senin koynunda tatıdır. Tırmışım tügerek, min anda kübelek. Sin şeşkem gülümden altına. Baritken barımsin, ömürlük yarımsin. Tabılgan zinnetle tabışım. Yazlarım bulgansın, naz bulup tulgansın. Sin benim süyle yazmışım. Sağıştan arınan ışığım eğirme buranda. Yanadır yaldırak, günden gün yaktırak. Mehabbet yıldızım sin bargan. Baritken barımsin, ömürlük yarımsin. Tabılgan zinnetle tabışım. Yazlarım bulgansın, naz bulup tulgansın. Sin benim süyle yazmışım. Ağırlık kelgende, başımda eğgende. Duyamın yanımda tiregin. Көңілден uyulmaz, canımdan juyulmaz. Көкелерінің sin alıp bulegin. Baritken barımsin, ömürlük yarımsin. Tabılgan zinnetle tabışım. Yazlarım bulgansın, naz bulup tulgansın. Sin benim süyle yazmışım. Süyle yazmışım. Үзен хөрмәт иткән һәр хатын-кыз 30дан соң косметологлар ярдәменнән мөрәҗәгать итәргә тиеш диргә. Ул маңгайлардагы сырларны бетерер өчен инъекция ясатканын да сер итми. Җырчының фикере буенча, артист кешегә ямсыз кыяфәт белән йөрү бөтенләй дә килешми. Артист тамашачыларга сәхнәдән моң гына түгел, матурлыкны да бүләк итәргә тиеш. Шулай ук һәр хатын-кыз тормыш иптәше өчен матур булырга тиеш диргән. Туры сүзле, бар нәрсәне ачыктан ачык сөйли торган җырчы Сандугачым җыры белән лидерлар эшлеген ачып җибәрә. Yıraklara gittin mi elle ışıp elle ışıp Sanduğaşım dallarda Gözlerim gel aylarda
aylarga aylarga Seni ketip yana yere Qaylarda sen qaylarda Sanduğaşım tallarda Gözlerim gel aylarda Sanduğaştay min mağlanam Sen siyeklim qaylarda Sanduğaşım tallarda Gözlerim gel aylarda Sanduğaşım tallarda Gözlerim gel aylarda aylarda Kışım sayri özde yürek Uylarım senin hakta Seni ketem koyt yanıma Kalma bağrım sen yatqa sen Kalma Sanduğaşım tallarda Gözlerim gel aylarda Sanduğaştay min mağlanam Sen siyeklim qaylarda Sanduğaşım tallarda Gözlerim gel aylarda Sanduğaşım tallarda Gözlerim gel aylarda aylarda Ландыш Нигъматҗанова пластик операцияләргә бик тыныш карый. Әгәр дә кеше үзенең кыяфәте белән канәгать түгел икән, мөмкинчелеге булса, ник косметологларга мөрәҗәгать итмәскә? Иң мөһиме, барысы да чама белән булырга тиеш ди ул. Үзенә килгәндә, Ландыш үзе белән бик канәгать. Һәм иң мөһиме, минем тормыш иптәшем канәгать ди ул. Ландыш Нигъматҗанова бүген музыкаль биеклекнең лидерлары рәтендә. Икенче урын карыйбыз һәм котлыйбыз. Иркем йөргән серле бакчалардан кызыл чәчәк алып кулыма мәхәббәткә юрап тажын үзәк
Dostlar, sizning yardımınız bilen min bugün muzikal biyiklek hit paradının absolut lideri. Birinchilik bәхетен татырга ярдәм иткәнегез өчен сезгә, кадерле тамашачылар, шиксез рәхмәтләремне белдерәм. Тапшыруыбызның темасына килгәндә, мин ясалма кешеләрне бөтенләй кабул итә алмыйм. Миңа калса, табигать биргән төс кыяфәттән кеше матуррак була алмый. Шулай да, үземнең кыяфәтемдә миңа ошамаган бер әйбер бар. Ләкин бу сер булып калсын. Ә хәзер сезнең экраннарда «Син» дип аталган җырым. Минем өчен әллә ниләр эшлисең, миңа ни кирәген син бит белмисең. Теләсәң кояшны, ай йолдызларны ал, ләкин син күктә булсаң да кеше булып кал. Син, син, син генә язмышыңның түрендә, син үзең кояш, күңелеңнең күгендә. Син, син, син генә яшә елмаеп көлеп, син ул бер генә юк бүтән синең кебек. Килерсең мәхәббәт җилкәне белән, яхшылык һәр вакыт җиңгәнен беләм. Теләсәң кояшны, ай йолдызларны ал, кайларда гына булсаң да кеше булып кал. Син, син, син генә язмышыңның түрендә, син үзең кояш, күңелеңнең күгендә. Син, син, син генә яшә елмаеп көлеп, син ул бер генә юк бүтән синең кебек. Теләсәң бары да синеке булыр, байлыгың, муллыгың гел ташып торыр. Теләсәң кояшны, ай йолдызларны ал, ләкин кем генә булсаң да кеше булып кал. Син, син, син генә язмышыңның түрендә, син үзең кояш, күңелеңнең күгендә. Син, син, син генә яшә елмаеп көлеп, син ул бер генә юк бүтән синең кебек. Син, син, син генә язмышыңның түрендә, син үзең кояш, күңелеңнең күгендә. Син, син, син генә яшә елмаеп көлеп, син ул бер генә юк бүтән синең кебек. Менә шулай, дуслар, тапшыруыбыз ахырына да якынлашты. Мин Ранил Нуриев сезнең белән күрешүемә бик шат идем. Үз-үзегезне яратыгыз, ничек бар шулай кабул итә белегез дигән теләктә сезнең белән бүгенгә сау булашам. Бик тиздә музыкаль биеклектә янәдән күрешербез. Пока.